шағир Абдулла Баттал 1916 елның 1 майында Татарстанның Алексеевск районы Олы Тигәнәле авылында туа. Ватан сугышы башлану белән, аягы зәгыйф булуга карамастан, ул фронтка омтыла һәм үз теләгенә ирешә. Аның кайда ничек сугышканы, ничек әсирлеккә төшкәне әлегә билгеле түгел. Ул Идел-Урал легионының антифашистик оешмасының иң актив әгъзаләренең берсе була. Һәлак булган урыны Берлин Плетцензе төрмәсе. Тирә ягы аның яшел камыш, җил тирбәтә ярсу Иделне, дулкыннарга кояш нуры белән сәлам хатлар язган шикелле. Бар кайгымны онытып, мин дә элек кочагында йөздем Иделнең. Минем кебек хәзер күңел ача күп яшьләре туган илемнең.